Менә чираттагы җырлар алдыннан минем кыскача гына биографиясын, алдагы җырның биографиясын сөйләп узасым килә. Ул да инде безнең әнкәйләргә багышлансак алдагы җыр. Минем әти, ягъни инде менә минем әби шушы дөньядан 2000 елда 16 февральдә шушы дөньядан киткәч, әти аңа багышлап шигырь язды. Һәм мин инде Марс Макаров ярдәмендә көй яздыртып, үземнең репертуарыма кертергә булдым. Чираттагы җырланса җыр, Гараев Рәхимулла сүзләре, минем әти язган сүзләре, әнисенә багышлап, Марс Макаров көе Әнкәи дип атала. Ефәк яулык япкан бүген Әнкәй, ябык калган шандыр гәүдәсе, биш баласын җыйган үз янына. Әнкәй әйтә соңгы васыятен: Ходай бирде сезне миңа, Ходай бирде сезгә җан, бишегездә алмай кебек, бишегездә бер җан. Ходай бирде сезне миңа, Ходай бирде сезгә җан, бишегездә алмай кебек, бишегездә бер җан. Тәсвих тарттым сезгә, елый-елый кылдым дугасын. Үсеп җитеп кеше булгач, өйрәтергә изге иманын. Ходай бирде сезне миңа, Ходай бирде сезгә җан, бишегездә алмай кебек, бишегездә бер җан. Ходай бирде сезне миңа, Ходай бирде сезгә җан, бишегездә алмай кебек, бишегездә бер җан. Әнкәй, Әнкәй, безне сагына. Биш балаңда бүген исән сау бит, бишесе дә синең яныңда. Ходай бирде сезне миңа, Ходай бирде сезгә җан, бишегездә алмай кебек, бишегездә бер җан. Ходай бирде сезне миңа, Ходай бирде сезгә җан, бишегездә алмай кебек, бишегездә бер җан. Бишегездә алмай кебек, бишегездә бер җан. Минем әти. Минем әти.
Аллаға шүкір әкінләп көбәйе.